Яй көне, эссе һавада, мин суда кыйынам, yüзәм, шәшрәтәм, уйныйм, шумам, башым белән суны сөзәм. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра, тузгыган шәшен тарап. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем дә мин. Чаптым авылга, таракны тиз генә элдем дә мин. Әни, алтын тарак таптым, сусадым, ордым, әни, мин бик озак чаптым. Сөйләгәчтен кыйссаны алды тарагымны әни. Курка үзе алса да, уйлый эшеннән әллә ни. Яхшы, хуш. Батты кояш, йокларга яттым кич белән, өй эче тулган иде кичке һава, хуш ис белән. Юрган астында йокыга китми ятам мин һаман. Шык та шык, кемдер тәрәзәгә чиртә бер заман. Ни кирәк? Кем бу? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә барсың төнлә берлән, и пычагым кергери? Су анасы мин, китер, кайда минем алтын тарак? Бир, бая көндез алып качты синең угылың, карак. Су анысыннан котылгаштын, тынычлангач әни, и ырышты, и ырышты, и ырыштысың мине. Мин дә шуннан бирле андый эшкә кыймый башладым. Яйясе юк дип, әйберләргә тими башладым.